الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Барша мактау галәмнәрнең хуҗасы бөек Аллаһ Тәгаләгә тиешле. Аңа шөкер итәбез, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына гынахларыбыздан гафу үтенәбез. Нәфселәребезнең начарлыгыннан һәм гамәлләребезнең бузыклыгыннан аңа гына сыенабыз. Берәүне Аллаһ туры юлга күндерсә, аны беркем дә адаштыра алмас. Ә кемне Аллаһ адаштырса, беркем дә аны туры юлга күндерә алмас. Дөреслектә, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга хаклы булган бер генә илаһ та юк. Ул ялгыз, аның һич тиңдәше юк. Һәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһның кулы һәм илчесе дигән шәһадәт китерәмен. Һәм соңыннан безнең сүзебез Коръәндәге иң бөек аят Әл-Курси хакында булыр. Аллаһ субханаһу ва тааля Әл-Бақара сүрәсенең 255-нче аятында әйтә: Аллаһу ла илаһа илля хувал хайюл кайюм لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Аллаһ, аннан башка гыйбадәт кылырга лаеклы һичбер зат юк. Ул мәңге тере, ул яшәешне барлап торучы. Ул бер кайчан да йокымсырап шерем итмәс, ул бер кайчан да йокыга китмәс. Күкләрдә һәм җирдә булган һәр нәрсә аныкы. Кем аның каршысында аның рөхсәтеннән башка шәфәгать кыла алыр икән? Ул һәр нәрсәнең дә үткәнен, киләчәген дә белә. Алар аның гыйлеменнән ул үзе теләп аларга белгерткән нәрсәдән башканы белмиләр, шылгап ала алмыйлар. Аның курсие күкләрне һәм җирне үз эченә ала. Аларны саклау аның өчен бер дә авырлык китерми. Ул бар нәрсәдән дә биек һәм бөек. Ни өчен әлеге аят Аятул Курси дип атала дигәндә, галимнәребез шуны әйтә: бу аят Аллаһның курсие хакында сөйләүче Коръәндәге бердән-бер аят. Әлеге аят гыйбадәткә бары тик Раббыбыз Аллаһ кына лаеклы икәнлеген аңлатучы аят, ягъни Таухид аяты. Таухид белән шыплап тулган аят. Бу аят бик кыска булуына да карамастан, бар Коръәндә тасвирлана торган 3 төр таухидны үз эченә алган аят.